Исаков, демәк, мен юморист шоуның келесі тапшыруы сіздің қаршығызда. Біздің проектқа яш юмористлар келіп, өзлерінің кішілерін сыны, жюри ағзалары ең кішісін сайлы, һәм жеңушіге 30.000 сум бөлек. Әлбәттә, енді бүгін бізде ярым финал. Ярым финалда біздің юмористлар шығып, өзлерінің импровизацияларын күшәтірге тиіш. Ләкин импровизация бұл юлы йылдызлар білән болашақ жәмәғат, яғни йылдыз білән конкурсантлар өзлерінің шығышларын ясый. Біз береміз ситуация, шу ситуацияға қарап, алар импровизация ясарға тиіш, кімнің импровизациясы яқшырақ келіп шыға, демек шул алға таба бара. Баштау шебер алдынан өзіміздің рәхмәтләребізді білдірәсібіз келе, бұл проект алар болмаса болмас еді, біздің рәхмәтләребіз Татнефть Хайрия фондына. Шулай ук Мунша Ташы Татар эстрада театрына. Flint Production компаниясына. Һәм бұл сәхнәгә, ул да булса театрны Булаки театрына. Әйінді тапшырубызны башлап жібер алдынан әйдәгіз әлі яқынрақ жюри әғзалары белән танышып кетик. Жыршы булса да, һәр вакытта юморист, ни өчен дигәндә, үзенең карьерасын юмор белән бәйләгән кеше. Ләкин жыр аңа күбрәк ошый, дип әйтте аның хатыны Ризат Рамазанов. Яшь талантлы жыршы. Шулай ук танылган продюсер. Бу продюсердан бөтен кеше эшләргә тели, хәтта Илнар Сафиуллин, хәтта Рамзан Кадыров бөтен кеше аны ярата, белә, селфи ясый. Рамзан Кадыровның да селфисы бар. Рагды бездә бүген. Кунакта. Һәм дә яшьләр өчен һәр вакытта да җан атып торучы. Заманында сәләт төркемен тотучы. Бүген көндә инде яшьләргә һәр вакытта да юл ачучы, аларга булышучы безнең яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Тимур Җавдатович Сулейманов. Бик зур рәхмәт, сезгә кадерле безнең жюри әгъзалары. Һәм сәхнәгә беренче конкурсантыбызны чакырасыбыз килә, Мәскәү егете Динар Саляхов. Динар, кирбештә. Динар инде үзенең чыгышларын күпне ясады, менә алга таба бара, хәтта полуфиналга, ярым финалга барып җитте. Динар, нинди хисләр, әзерме син? Хисләр яхшы, әзермен мин. Әзер ул. Бик зур рәхмәт. Бас биргә, без сәхнәгә чакырабыз беренче йылдызны, танылган шоумен, радио һәм телевидение алып баручысы Руслан Шарафутдинов. Руслан хәтта хоккейн калдырып килде. Руслан, бик зур рәхмәт. Руслан, ничек кәефләр, как настроениеләр, әйбәтме барсы? Бик зур рәхмәт. Таныш булыгыз Динар, таныш булыгыз Руслан. Егетләр, сезгә бирәбез ситуация, сез шушы ситуацияны импровизацион рәвештә алып барырга тиеш, кызык иттереп. Руслан, син булышырга тиешин, ярыймы? Син профессионал. Шуңа күрә ситуация мондырак. Динар, син жених, кияү. Син гашыйк. Гашыйк Русланның кызына. Юк, сиңа түгел, бу икенче төрле передача, икенче тапшыру. Руслан әти, аның бар кызы, һәм син кызның әтисе янына кул сорарга килдең. Аңладым. Ярыймы? Димәк, син әти, син кияү. Башлыйбыз. Уңышлар, егетләр. Рәхмәт. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Бу шултыгы бик шәп алып баручы, менә прям популярный алып баручы Шарфик, ой, гафу Руслан Шарафутдиновмы? Әйе, мин, исәнмесез? Исәнмесез? Сез бәйрәмнәр алып барасыз бит, ә? Алып барабыз, юбилейлар, туйлар, әйе? 15 август бушмы? 15 август буш, әйе, ә сезнең нинди бәйрәм? Туй иде. Туй? Кемнең туе? Сезнең кызыгызның туя! Исәнмесез? Руслан Шарафутдинов белән сизде шунда ярата беләсез, шунда пешкә минем туйда алып барасызмы? Син исәнме? Исән бар да яхшы, бар да яхшы. Ни, менә танышырга дип килдем. Мин сезнең кызыгызны бик яратам. Исемең ничек сең? Динар. Динар. Кайсы яклардан Динар? Ну, Мәскәүдә яшим, тумышым белән Башкортстаннан. Башкортстаннан? Әйе. Туктале, нинди команда өчен җан атасың? Хоккеймы? Әйе. Салават. Тукта, нинди Салават? Әйдә, яңадан. Син нинди яклардан туган? Башкортстан. Әйе. Нинди хоккей командасын җан атасың? Уралочка. Чу. Рубин через плечо. Әйтмәннән, нинди Юк, ни, Руслан Альбертович, мин беләм, мин чыннан да сезнең кызыгызны бик яратам. Мин аңа хәзер тәкъдим ясым, кулын сөрим. Шуңа күрә миңа ярдәм итегезче. Нәрсә, акча кирәкме? Акча кирәкме? Менә репетировать итәбез. Сез Самира. Мин Самирмы? Әйе, кызыгыз. Ну, давай. Давай. В смысле бас? Шулай дикәләр. Эй, Динар, башкортлар гел шулай алар, молодец. Татарлар монда, башкортлар аста, ярар. Ярар үкелеме инде, давай, мин Самира. Самирочка, жаным, бәгърем.
Шық миңа кияуге, мен сені шундай яратам. Мен бір қошанда бүтін ақшаларны үйге алып қайтырмын. Жігітлер достары белән мұншаға бармай шақмын. Сені ярата шақмын, театрға алып барам. Тукта, бас. Ярар. Рөхсәт бирәм, күрәм, яратасың, ярар. Син таңмырдап кәлде әле. Кайсы яктан туган? Башкортстан. Туй кая була? Не, Уфада була. Ярар, үзең турыйсың, ярар? Yok. Самир бигәш. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, кеше алкышлар! Динар Салахов һәм Руслан Шәрәфетдинов. Егетләр, булдырдыгыз. Бик әйбәт, бик килеп чыкты. Минемчә, бик әйбәт килеп чыкты. Сезгә ничектер, әйдәгез әле жюри әгъзаларына сүз бирик һәм дә инде аларны килә. Әйдәгез әле башлыйк. Ризат, сезгә ничегрәк? Миңа дөрестән дә бик ошады. Беренчедән безнең инде менә егетебез үзе ышанып, образдан чыкмыйча, үзенең дөрестән дә кияүлеген раслап бик әйбәт уйнады. Руслан инде әлбәттә аңа булышып торды. Шын мәхәббәт Сизелде. Икесенең арасында шын мәхәббәт булды. Шуңа, Руслан молодец, һәр вакытта. Бабай белән дус булырга кирәк диләр бит. Бабай белән дус булырга кирәк, Руслан белән дус булырга кирәк. Шуңа миңа бик шады, молодец. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде Рагда әфәнденең фикерләрен ишетәсе килә. Руша Селим, Ярый. сразу извиняюсь. Ну, первый раз всегда выступать, как говорится, под напряжением, но, как всегда, очень активно. И в конце хорошая шутка была «Узин тулисинде». Узин тулисинде. Ну, во-первых, да, Руслан, он как профессиональный уже артист, скажем, да, Динар, он только начинающий, поэтому какая оценка Динару? Кто лучше? Мне даже по такое ощущение, как бы Динар лучше сыграл. Ну, Динар яхшы сыграл, Руслан Тулевич, шуңа күрә. Руслан, кем Тули, шул хуҗа дигәндәй. Шулай бит инде. Шул финалда. Бик зур рәхмәт һәм дә инде жюри рәисе Тимур Сулейманович, Тимур Җәүдәтовичка бирәсе килә сүзне. Тимур Җәүдәтович. Рәисеме? Сез рәис, менә без әле генә уйлап чыгардык. Турында. Сезнең дә монда импровизация димәк. Импровизация. Һәр вакыт. Миңа бик ошады. Бик шундый табигый, минемчә, дуэт килеп чыкты. Берсе Йолдыз, икенчесе катнашучы дигән шундый фикер, хис тумады бер ничектә. Минемчә, икесе дә әйбәт дәрәҗәдә, икесе дә дуэт форматында менә дигән шундый чыгыш ясадылар. Импровизациягә ошамаган иде ул дөресен әйткәндә. Алдан ук әзерләнгән юмор белән шундый чыгышка күбрәк ошаган иде менә шул тамаша. Шуңа күрә афарин. Бик зур рәхмәт. Икесенә дә 5. Икесенә дә 5. Бу теге чын мастерлык. Әгәр дә икесенә дә 30 мең бирсәң, бергә бүлергә мөмкин 15 мең. Шулай бит инде. 15 мең. Яисә Шарфик үзенә 20 мең алып калачак инде. Динар, сиңа 10 мең. Мин Шәрәфетдиновны беләм. Инде без сәхнәгә киләсе конкурсантыбызны чакырыйк. Әйдәгез әле бергәләп, инде юмористлар арасында егетләрнә түгел, кызлар да бик күп. Айгөл Гайнуллина каршы алабыз. Менә шундый матур, шибәр, акыллы татар кызлары инде жюри әгъзаларына әйтәсе килә. Безнең Айгөл укытучы кеше, информатика укытучысы, менә информатика укытучылары арасында да юмористлар бар. Айгөл менә шушы ярым финалга барып җитте. Айгөл, ничек хисләр, нәрсәләр тоясың син? Әзерме син? Әлбәттә, беләсең. Әзерме? Айгөл, беләсеңме кемне без чакырдык синең яныңа дуэт булыр өчен? Белмисеңме? Хәзер менә дулкынлама. Дулкынлама син аны күргәч, бәлки тагын да дулкынланырсың, бәлки дулкынлануын бәлки тагын да дулкынланырсың, бәлки юк. Хөрмәтле тамашачылар, безнең сәхнәдә татар эстрадабызның иң романтик җырчыларының берсе каршы алабыз. Һәр вакытта да яшь Илназ Сафиуллин. Илназ, бик зур рәхмәт безнең проектка килгәнгә. Инде Илназ бүген гитарасыз килде, үзегез алыйсыз, бу импровизация. Димәк, Айгөл, Илназ, сез әзер булгач, сезгә без бирәбез ситуация. Ситуация мондыйрак. Ике детектив җинаять эшен тикшерәләр. Берсе пессимист, берсе оптимист. Ягъни нәрсәдер урлаганнар, һәм алар шушы урлауны, шушы җинаятьне тикшерәләр. Әйдәгез карап китик, бик кызык булырга тиеш. Уңышлар. Без детектив. Син оптимист, мин пессимист. Демәк, башладык. Демәк, иптәш, дустым, эшне ачып җибәрәбез. Ипподромнан ат урлаганнар. Атлары самый... Ипподромнан? Ипподромнан. Ә без хәзер кайда? Ипподромда? Без Ипподромда. Иң яхшы атны урлаганнар. Показаниялары буенча ат ак төстә булган. Ире сөякле, мускуллы, башы олы, борыны олы булган. Так.
Шул атны безгә табырга кирәкме? Әйе. Без хәзер ипподромда. Әйе. Ой, килештек. Показаниялары буенча бик хәлимгә ошаган булып тора. Нинди Хәлимгә? Безнең хәлимгә. Синең Хәлим? Белмим ул Хәлимне. Ярар, без ипподромда атны табырга кирәк. Кемдер урлаган? Кемдер урлаган атны? Без ипподромда. Атны җиңел табар өчен миңа калса, дорогой мой напарничек, миңа калса кирәк үскә Мизон Грис ресторанына менеп карарга кирәк. Шулай дисез. Әйе. Ярый. Ә минем уемча, пандемия вакытында җинаятьчене табу алай гына җиңел булмастыр, чөнки бармак эзләрендә фотороботта ясаудан мәгънә юк дип уйлыйм. Дорогой мой напарничек, без кемне эзлибез? Атны эзлибез. Миңа калса кирәк изне карарга, следы, эзләр. Әйдә карап карыйк. Атның нинди эзләре булырга тиеш? Нинди эзләре? Сиңа ничек аяк эзләре? Ат аяк эзләре. Так, күрәм кәҗә эзләре, сарык эзләре, дуңгыз эзләре, ат эзләре нинди була ул? Күрсәт әле. Ага, якынча шулайрак да? Ярар. Так, мин әлегә күрмим. Тулы бер ипподромда мин әлегә атны күрмим. Ярый, беләсезме, тогда булай булгач булай эшлибез. Әйдәгез белдерү генә бирәбез. Күз алдыгызга китерегез. Белдерү. Яшь гәүдәле, олы өметләр баглаучы детектив ипподромнан ат урлаучы белән танышырга тели. Һәм кушып куябыз. Башка район җинаятьчеләрен борчымау сорала. Ничек дип уйлыйсыз? Настоящий детектив. Или яхшы яисә булай әйтәбез. ЮХИДИ хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итә алабыз. Документларны тикшерсеннәр. Кемнең правасында А, Б, С категориялары арасында А, Слишком усложняешь. Димәк, безнеке. Слишком авыр. Давай, эзләрне таба алмадык, күрмәдек. Әйдә хәзер миңа калса ат исе булырга тиеш. Исе, әйбит. Әйдә, исне. Тоймыйм. Юк ис. Юк. Так, стоп. Тукта. Атның эзләреннән башка атның койрыгыннан һәм аның гривасыннан шәшләр булырга тиеш. Так, менә берсе сиңа эләккән. Карал. Ага. Моны беләсеңме, минем бар шундый подозрение, әйбит. Моны алай булай син урламагансыңмы? Не хочешь меня подставить? Әйтеп әйтергә онытып торам икән. Әле тагын показаниедә булай дип язылган. Ат Г хәрфе белән генә йөри ди. Б 5 шакмагында гына торган. Черт побери, без монда нәрсә басып торып шахмат фигурасын эзлибез, что ли? Шулай ахрысы шул. Тукта, былай гына китмәйбез. Әгәр дә бу ипподромлы сәхнәгә чыкканбыз икән, давай-ка запрыгивай. Запрыгивай, давай. Туякларымны салыйм да. Салма. Запрыгивай, давай. Опа. Бәлки безне атка ашатып, biz izlәүче ат килеп чыгар. Атларда шабан малайлар, атларда атлары. Малайларның хәле шулай. Булма инде. Шаба торган шаклары. Браво! Көч алкышлар, Илнасов Юлин! Айгөл Гайнуллина! Айгөл менә бит, Илназны тотып карадым, хәтта сикерден өстенә. Әйе, монда ничек күңеле мин юморист тапшыруына җәмәгать. Айгөл, Бик зур рәхмәт. Син мине гафу ит инде, Ямал. Ул өйләнгән. Һәм минем хатынымның тормыш иптәшенең дә исеме Айгөл. Шулай. Синең хатының тормыш иптәшең Айгөл? Синең хатының тормыш иптәшенең исеме Илнас. Булай да әллә нинди детектив булды. Син хәзер башымны бутыйсың. Илшат, ниндидер теге ниләр булган булса, гаепләмә. Барда яхшы, миңа калса 5 минут элек кенә билгеле булган ниндидер темага менә шулай нәрсәдер туры килде инде. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле алкышлар белән зат итмәсәң, Илнасов Юлин, Айгөл Гайнуллина, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт безнең конкурсантларыбызга. Инде бик матур чыгыш булды, минемчә. Бик ошады жюри әгъзаләрендә, ошагандыр жюри әгъзаләренә. Әйдәгез бу юлы Рагды әфәнде сездән башлап җибәрәсе килә. Ошадымы сезгә? Сез Илназны беләсез. Бу номер бик шундый эмоциональный булып чыкты. Тут еще ситуация
вдвойне увеличивается. Мы с Ильназом уже какой месяц договорились увидеться, никак көршіп болмай. И вот тут внезапная встреча, что меня получается в жюри, а он выходит на сцену, и курыштык наконец-то. Аллах ашкар. То есть, еще, конечно, Ильназ профессионал, видно сразу, берет в свои руки все эмоции. Особенно кызлар белән. И особенно Кызлар, блин, да. Я уже смотрю, как вроде объявили сначала, что он позитивный, но в итоге они решили сами, что он пассивный. Да, или наоборот. То есть Пессимист. и пессимист, да, и. Ну вот. Изначально. Да. Но смешно было, конечно, когда они вообще входили в роль, более как бы живая такая эмоция. Дальше, конечно, что они там расследовали, все-таки и нас вытащил в итоге вот этим физическим упражнением, скажем так, и эмоциями. Так очень понравилось, смешно. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Ризат, сезнең фикерегез. Миңа да бик ошады. Гомумән, менә юмор өлкәсендә хатын-кыз өчен гомумән юмор бик авыр. Менә Әле Илназ Сафиуллин басып торса, Илназ Сафиуллин басып торса, чөнки Илназ белән теге Галиябану белән Мәйсәрәне уйнарга кирәк, дөресен әйткәндә Галиябану. Но Илназ басып торса да, алар бик ничек дип әйтим, гармоничны булды. Айгөл молодец. Илназ баштарак югалып калган, яннары инде все-таки Айгөлне өстенә утыртып, теге тормыш позасын алып дигәндә үзенең кулына икесе дә молодцы, гомумән бишле. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Тимур әфәнде. Рәхмәт, миңа да бик ошады. Бик матур күренеш минемчә килеп чыкты. Алар бик озак Булатны табарга маташтылар. Ахырдан бер ат табылды. Һәм минемчә бу импровизация гына түгел, бу шулай ук Илназ өчен яңа клип. Ахырдан җырлап, матур сәхнәдә, матур кыз белән шундый чыгыш барлыкка китте. Өенә кайтып керә. Илназ вакытны юкка гына үткәрми, ул шулай бит. Инде сөйләр инде шул клип турында. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларына, уңышлар инде егетләргә, кызларга. Ә без киләсе конкурсантны чакырабыз. Ә инде безнең киләсе конкурсантыбыз ул да булса Дмитрий Баранов. Каршы алабыз. Алексеевский егете. Дмитрий инде алдагы чыгышларда бик үзен күрсәтте. Менә ярым финалга барып җитте. Дмитрий, нинди хисләр, әзерме син? Мин әзер. Әзерме? Нәрсәгә әзер? Импровизациягә әзер. Молодец, менә бит. Беләсезме кем синең булачак дуэтында? Кем? Ул кеше инде безнең жюридә утырды, ләкин бу юлы инде сәхнәгә чыгарга әзер. Ни өчен дигәндә, ул юморист, пародист һәм дә инде бөтен яктан да булган кеше, танылган шоумен Әбри Хабриев. Әбри әфәнде, бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Безнең тапшыруыбызның дусты, хәерле көннәр, хәерле кичләр. Тәмлекнең хәерле сәгатендә дип әйтик. Менә сезнең тавышны ишеткәч, шундый рәхәт колакларга радио тавышлары менә килә. Егетләр, сезгә шундыйрак ситуация. Димәк, менә күз алдыгызга китерегез. Тезелеп бетмәгән йорт, һәм тезелеп бетмәгән йортка килә тикшерү. Тикшерүче, дөресрәге шулай булсын. Булай ишек, Әбри, син буласың тикшерүче? Так. Дмитрий, син прораб. Ярыймы? Нәрсә килеп чыгыр? Күребез. Киттек, уңышлар. Дема дисәм, Әбри. Ярый. Иде. Так. Исәнмесез? Исәнмесез? Так, сез прорабмы? Әйе. Так, мин ине тикшерергә килдем. Надзорный орган. Без сезне көтмәгән идек. Шуңа күрә минем кушаматым да икенче төрле бит. Мине кайбер җирдә бабасыр, кайбер җирдә бетчә диләр. Мин көтмәгәндә килә торган кеше. Так, әйдә күрсәтегез, кайда, нәрсәләр бар? Ничегрәк төзедегез? Так. Бер сораудан башласам мөмкинме? Күрсәтер алдыннан. Әйдә башлагыз. Сез мәктәптә күңел күзе темасын үткәнегез бармы? Күңел күзе. Әйе, күңел күзе. Ну, хәтерламыйм, бәлкем булгандыр да. Күңел күзе белән күрә белү ул менә кеше өчен бик мөкаддәс, бик кирәкле нәрсә диләр. Күңел күзе бик кирәкле бер кешегә менә. Әйе. Күңел күзе белән күрә белергә кирәк. Ну, күңел күзе белән карасаң, монда бордель, маңгай күзе белән карасаң, монда сауна. Так, әйдә бүлмәләрне күрсәтегез. Сез сауна дисез, чөнки монда шундый жылы, якты атмосферамы? Юк, сасы монда, шуңа күрә. Так. Бу нәрсә бу? Нинди бүлмә? Нишләп кроватлар юк? Безнең проект буенча кроватлар юк бит. Менә әйтәләр бит, ашаганда басып ашсаң күбрәк сыя дип.
Йоқлағанда да баса бек ласан көбірек сыя. Понятно. Яхшы, туалетіңіз қайда? Бәдірәв. Туалет. Так, яхшы. Аниша, унитаз орнында тишік. Біз бұл проектны Әбір Хабариевтан сатып алдық. Ауылға якынырақ болырға тырышабыз. Біздің бит сауыны у бабушки в деревне деп атала. Міне шуңа шықырғына ясап қойдық. Из шуннан келемін, понятно. Яхшы. Так. Мен мұнда сауынаға кіргенде, орамда бір-екі сыйыр ерейді. Тана, бұзау. Олды алар неге мұнда? Біздің бетінде у бабушки в деревне сауыны чолқыларсыз болмай бетінде. Понятно, яхшы. Так, ішкерек кіребіз. Міне сауынығыз подвалда. Тәрәзәләр неге? Подвалда. Білесіз ме, біз тізи башлағанда, бұл бірінші этаж еді. Но біздің астан метро тізи башлағаш, біз подвалға түшіп отырдық. Понятно, яқшы, аңлашылды. Так, мұндай мәғінасыз проектларны кім түзейсіз да вообще? Айтыңыздар, архитекторыңыз қайда сіздің? Қазір шақырып келем архитекторны. Неде шақыр? Сәлем қозан! Аумағығыз! Дәйте жұмы! Сәлем, иземісіз? Мен бұл проектның авторы, проекторы, Радик болам мен. Мен авторы бұл проектның. Ненде Радик? Проектның авторы болам мен. Ненде Радик деп сұрайым. Фамилияң нешек? Юлякшын. Элвин Грей. Так, Алайса, Энекаш, давай, мы загрузившиеся текстуры ты моя. Уходи отсюда, давай меня прораб шақыреді, давай. Прораб. Көрдіңіз ме біздің проекторның авторын? Көрдім, слушай. Bir sırau var. Давай, сен маған айт, пожалуйста, бір сауының бар, бүтін бөлмелерің бар, неге төбе жоқ? Біздің төбе кеткен. Төбе кеткен қазір. Алло, шеф, мұнда крышыны сырилар, төбені сырилар. Аха, қазір боласыз, да? Крышы қазір бола, начальник қазір келе. Яқшы, мына бір тұмбышқына, пат көзеклер нәрсеге сауынды? Біздің бассейнға секіргенде бассейн зәңгірленмесін үшін аны кейіп секірлер подгузникларны. Понятно, яқшы. Деме, меға сауыны срочно не обходимо. Давай сен меға тізгіна бір түзі өтір, анда сен қайтып күлшақына біздерге кетеді. Яры, хорошо. Браво! Күш алқышлар, Әбір Хабариев, Дмитрий Баранов! Оңғыштар тілейбіз егетлерге, міне бұл ситуацияда текшеруші білен прораптан тыш пародиялар да кірді. Мында Юлякшын да болды, Слава Закевич та келіп кетті. Нинди фикірлер сізді, құрметлі жюри ағзалары, айдағыз әлі сізге сөз тапшырық. Бірінші тіреп Ризат Рамазановның фикірін үшкәсі келе. Бик ұшады, әлі үшінші біздің юмористка болды бекенде. Мұнда дұрыстенде башы... Импровизация бит әлі бұл? Импровизация мұнда болды башы, ұртасы, ақыры. Әвірі енді танылған юморист деп етегенде Дмитрий молодец. Яғышмасам Қырбаран деген ауыл бар әлі, Баранов. Нәқ шыннан, Қызыл Баран ауылынан Алексей Скираев. Мұнда достылар да бар. Молодцы, бик ұшады, шошынды энергичный, әлі бұл дуэт, шынды профессиональны юмористик яғынан, татар эстрадасы юморынан қарасаң, бик шәп, молодцы. Бик зор рахмет, Рагда әфәнді. Вообще, у этого дуэта потенциал есть хороший. Во-первых, бик талантливый кишлер. А тут у Димы Баранов, он вообще а-ля татарский джамшуп болып шықты. Что-то объясняет. Начальник. Начальник азрактыгы жибәрә еще мог бы еще. А менә қызық болыр егерде шушы идеяны алған болсалар. Дожать можно, там вообще интересно можно получилось. И вообще и Салават очень хорошо в пародии вышел. Вообще в целом очень интересно. Бик зор рахмет. Тимур әфәнде. Бик ошады, минемчә бу дуэт башка дуэтлардан ничектер айрылып тора. Бу дуэт түгел, бу квартет килеп чыкты. Там берсе дә миңа бик ошады. Дүртесе дә бик шәп. Салават Закевич та, Элвин Грей да бик әйбәт дәрәҗәдә. Афәрин. Зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларына. Хөрмәтле тамашачылар, инде без сәхнәгә чакырасыбыз киләсе безнең конкурсатыбызны. Шулай ук кыз кеше. Әйдәгез әле каршы алыйк, Әдилә Закирова. Менә бездә шундый матур шибәр кызлар бездә. Әдилә, әзермесең? Мин
ышанам, һәм мин барысына да әзер дип уйлыйм. Шулай бит инде, син һаман да ышанасың әле, шулай бит. Әйе. Команда ышанам, бетә бу бәйге. Дулкынланасыңмы, юкмы? Мин юк Дулкынланмыйсың. Белмим, хәзер бәлки дулкынланырга туры киләчәк. Ни өчен дигәндә, без кызлар өчен шундый менә ин баллы дип әйтик, ничек әйтергә, егетләрне сайладык. Бу юлы әле һаман да өйләнмәгән, ләкин өйләнергә телидер дип уйлыйм мин. Бәлки булыр. Синән тора, аннан тора. Шулай бит каршы алыйк. Инде шулай ук романтик җырчыларның берсе Илнас Гарипов. Каршы алабыз. Илнас, бик зур рәхмәт килгәнгә. Инде таныш булыгыз Илнас, таныш булыгыз Әдилә. Илнас, син бит инде йылдыз. Шулай бит инде йылдыз. Әйе, йылдыз. Син йылдыз. Әйе, син йылдыз менә бел. Күз алдыгызга китерик. Менә шундыйрак ситуация. Илнас, бунда Илнас турында түгел, гомумән. Йылдызның этләр фестиваленә барып, чыгыш ясыйсы килә. Ярыймы, менә шундыйрак фикер. Бушка, конечно. Акчага түгел. Димәк, күз алдыгызга китерик. Йылдызның этләр фестиваленә барып, бушка чыгыш ясарга теләге бар, телисе килә инде. Демәк, син дрессировщик дип әйтик инде, шулайрак, әйме, этләр дрессировщигы. Син йылдыз. Менә миңа җиткәч шундый темалар барлыгы килә башлый. Иләнергә кирәк, Илнас, иләнергә. Иләнгәч, икенче төрле темалар булыр. Шуңа күрә уңышлар теләп калабыз. Киттек. Мин йылдыз, хотя бы монда. Ну, хотя бы монда йылдыз булырга сөйләгез. Так. Әдилә бит әле. Әйе, Әдилә, Илнас. Башлыйбыз. Әдилә, исәнмесез? Хәерле көннәр. Тукта, сез кем? Сез белән ничек кереп? Мин Илнас Гарипов, Илнас. Мин йылдыз, башлыйбыз, әйме? Әдилә. Әйе, сез монда йылдыз, хотя бы монда булыгыз инде, әйдәгез. Рәхмәт. Менә карагыз. Әдилә, исәнмесез? Хәерле көннәр сезгә. Так, сез кем булды? Мин Илнас. Сездә зур фестиваль була икән, зур фестиваль. Минем шунда катнашасым килә. Стоп. Сез дөрес аңламагансыз. Бу бит этләр фестивале булачак. Бездә анда пародисты, бездә анда немец акчарлар. Этләр. Мин риза этләр белән чыгыш ясарга риза. Мин риза. Анда урам этләре булмый, аңлыйсызмы? Сезне без кертер идек, но анда дворняшкалар түгел. Анда пародисты этләр, Илнас. Булмас, наверное, яме бу. Ничек инде пародисты? Ничек була ул? Ничек була пародист? Тике этләр була. Менә урам фестивале була иртәгә, урам этләре. Бүләк бирәләр, что ли, аларга? Бүләк бирәләр? Юк, анда безнең вечеринка була ул көнне, Илнас. Вечеринка. Анда алар медальләрен тагып килә. Сездә бит инде медальләр бар, миндә дә медальләр бар. Ул ТМТV премиясе, Татар җыры, Булгар радиосы, миндә дә бар. Чыгыш ясыйсым килә сездә. Бу бит инде шуп. Монда этләр җыела, монда алай гына җитми инде нинди ТМТV премиясе инде монда. Монда бит дәрәҗәле этләр, Илнас. Анда актив булырга кирәк, менә сикерергә анда. Юк, мин авыл сабан туйларында булган бар, мин сикерә беләм, кача беләм. Алыгыз инде, җырлыйсым килә. Сезнең эшегез юкмы әллә? Концертларыгыз юкмы сезнең? Нигә сез этләр фестиваленә килеп йөрисез? Рамазан ае, алыгыз хотя бы монда. Алыгыз кыйбатка түгел, вообще кыйбатка түгел. Тазны этләрдә дә ураза тотылды. Анда сезне чыгарып куйсак, без ничек була инде? Этләрнең уразасы. Юк, ашыкмагыз әле. Юк, сез аларны ашатасызмы? Юк, безнең бөтен артистлар да бушлай эшли. Юк, этләрне ашатасызмы? Ну, этләрне ашатабыз инде, ничек ашатмаска инде? Мин риза. Алыгыз мине, пожалуйста. Ну, анда бит инде тукталышларны анда Беләсезме, мин җырлый башлагач, бөтен этләр чиный башлыйлар. Сез идегезме ул минем капка төбендә? Этләрне чинатучы юк, Илнас, гафу итегез. Этләр түгел, сезнең капка төбендә. Бу юлы булмый, Илнас, яме гафу итегез. Икенче елга киләбез сезгә, ярыймы? Урам фестивале булыр, шунда чыгыш ясарсыз, яме? Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, браво! Илнас Гарипов, Әдилә Закирова. Менә шундый хәлләр дә була икән дөньяда, тормышта. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Бик ошады. Инде фикерләрне жюри әгъзаларыннан сырыйсы килә. Инде беренче итеп безнең жюри рәисе Тимур Җавлатовичка сүз тапшырасы килә. Рәхмәт, Илшат, мин белмим инде менә шул импровизациядән соң Илнас кайчан өйләнер икән. Аның хәтта күп тапкыр стоп, юк әйткән кеше булмагандыр моңарчы. Афәрин икесенә дә, Адилә минемчә супер, шәп, Афәрин, Илнас
аның қатты зур тілегі бар екен этләр фестивалінде чыгыш ясарга біз оештырырбыз Илназ. Илназ оештырачаклы ошаталар да Team TV премиясына берилер. Ракды сиздин фикриңиз. Бик қызық болды. Честно говоря, прям реально представил, как Ильназ вот в этой роли. Действительно, когда он прям очень хотел провести свой концерт на этом фестивале. Насколько любит свою работу. Вот этот татарский лепс, он, конечно, делает свое. Бик қызық, бик ребят меня. Evet, бик зур рахмет. Мында Илназдын түрлі яклардан ашыклана башлады, тагын татарский лепс та дедилер. Ризат әфәнде, сездән фикер, лепс ме ул? Менә ничә конкурсатны әле без карадык, ләкин Әдилә иң миңа сәхнәдән күренә бит инде ул. Иң әзерләнгәне, иң менә үзенең сүзендә тора торганы, менә иң җитди әйтгәндә, иң дип әйтә алмыйм инде, менә иң әзерләнгәне булып күренде. Дөрестән дә икесенең арасында шундый диалог та бу менә естественно булды, чын менә. Каушамады, үзен тотты. Икесе дә миңа бик ташады. Бер-берсен тойдылар. Бер-берсен тойдылар, Илназдан инде иртәгә Әдиләгә кызыксыну дагын күреп торам инде. О, иләмәгән бит инде. Кем белә, Әдиләдә теге шундый скромный гына яшанлык бар, шуңа күрә бик матур дуэт булыр дип өметләнеп. Бик матур пар булыр дип өметләнеп калабыз инде. Әйе. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларына. Инде хөрмәтле тамашачылар, без дәвам итәбез һәм сәхнәгә киләсе конкурсантны каршы алыйк. Владислав Шумский. Менә бит Владислав безнең рус егете, русский не сдаются. Ул инде монда 30 мең акча биргәнен белеп килде. Һәм дә хәтта татар телендә өйрәнгән. Әлбәттә. Менә бит, алкышлар. Владислав, син әзерме? Менә нәрсә ипотека кеше белән. Нишәтә ипотека, имеш? Мин әзер. Әзерме син? Бөтен нәрсәгә дә әзерме? Бөтен нәрсәгә әзер. Ярар, бик әйбәт. Алайса, сузмыйбыз, чакырабыз синең конкурентны дип әйтерсе килми, инде конкурент түгел. Синең напарнигыңны, шулай бит инде безнең дуэт булачак Владислав һәм Рамил Закиров, яшь талантлы җырчы. Менә бит Рамил. Сәлам барыгызга да, сәлам YouTube, сәлам Олимпийский. Рамил әзерләнеп килгән. Мин монда. Рамил, син юморист. Мин юморист. Син бик кызык чыктың. Сиңа үзеңә катнашырга кирәк. Егетләр бер-берсен белми, ләкин инде ситуация мондайрак булса, менә алыйк шундый ситуация, ул ситуациядә күп кеше ул ситуацияны белә. Күз алдыбызга китерик, Тулай торак, общежитие, Тулай торак. Тулай торакта кемнәр бар? Студентлар бар, яшьләр һәм дә инде һәр вакытта да аста вахтерша. Менә син буласың вахтерша. Ярмы Владислав? Мин күз алдыма китердем мондый вахтерша. Аллам сакласын. Син инде белмим, синең теләгең кирергә шушы минем теләк Тулай торакка, ләкин син кертмисең. Ярыймы? Шулды. Булдымы? Мин кирергә телим. Син кирергә телисең. Сиңа кирергә кирәк. Уңышлар, егетләр, киттек. Там леса густые, там тишат рощей. Яратам татар җырларын. Апа, исәмсез? Исәмсез? Кирергә буламы? Нәрсә, бүген балконнан түгелме ни? Юк, менә нормаль итеп кенә входтан кирергә буламы? Общежитие Ойгөл янына. Туктале, син бит безнең общежитиедан түгел, син кем? Мин бит Рамил Закиров, сез мине танымадыгыз что ли? Рамил Закиров. Кем соң Рамил Закиров? Мин. Ага, туктале. Сез анда нәрсә эшлисез? Анда тагын музыка окыртып ятасыздыр индеме? Юк инде. Анда ошап эчеп утырасыз индеме? Юк инде. Кызлар белән шыкы-шыкы киләсез индеме? Юк инде. Алайса нәрсәгә общага килдең син? Бу бит общага, монда мин монда яшим. Миңа Ойгөл янына кирергә кирәк. Ойгөл, теге мыеклы кыз, име? Мыеклы кыз. Ну, почти. Шуның белән йөрисеңме ни син? Ну, шулай дисәң дә була инде. Ну, икенче караганда үбешкәндә кызыктыр инде, име? Тешләрне кытыклый. Ну, не без этого дейик, не без этого. Ойгөл. Ну, син әзрәк көтеп тор. Аның янына бер егет кирип чыкты. Чыкканда аннар син кирерсең, чиратта тор, яме? Яра, мин монда торам алай булгач. Опа, ну туктале. Ишетәсеңме? Нәрсә? TikTok вакыты. Дәвам итәбез. Карале, безнең общежитие
Тулай тұрак, тотар общежитиесі. Біз тотарлардың ғана кіртеміз. Сен тотар Мен ма? тотар егіті, мен шундай тотар жанлықты тотар егіті. Менім көбіклер жоқ вообще дүниеде. Туған yoqqa юл тұтамын, туған yoq. Ең güzel ғазис yoqqa, туған yoq. Жил-жилеклері пішкенше, туған yoq. Ошыған қойынлыққа, туған yoq. Сен менға жырламадың, сен тест не прошел. Шын тотар егіті түгіл екен. Мен мінді нәрсе айтырға да білмеймін. Қаралы, Рамил, міне студентлар общежитияға келгенде гіл бір нәрсе оп келелер үйден. Анда бүккеннер, анда бәлішлер, мантилар, бір нәрсе бар ма? Коронавирус. Коронавирус? Бар. Коронавирус. Ансы өзі-өзінікі де көп. Міне манти болса әйбәт болыр еді. Білесің ма қойын білем мен студентларын алып келгеннерін? Қойын білесің. Мен вахтер, менің har бір бөлмеден ошқышы бар, между прочим. Опа, кіременде. Нешесің сен анда? Кіргеш. Оралашам ойгіл білен. Оралашасың ойгіл білен. Білмейсің сен. Ойгіл бет ол Илнас үстінде отландырып еді. Олайса мен... Қарайсың келсе, кір, тулай тұраққа. Кіресің? Yok, кірмеймін, наверное, мен анда апа. Бигзур рахмет. Міне алқышлар егетлерге. Бигзур рахмет, Владислав Шунский, Рамиль Закиров, Бигзур рахмет, Рамиль Бигзур. Міне шундай ситуация келіп шықты, енді сізді тулай тұраққа барғаныңыз барды бір уақыт болса да. Қар уақытта. Біз сөзді тапшырамыз жюри ағзаларына. Ризат Рамазанов. Бигзур рахмет, молодцы. Шундай шәп болды. Әлі 4-ші номер бетінде бұл, 5-ші номер біздің. Ең ғади қораға рәхәт. Мұнда бірінде найгырышта болмады. Һәм біздің Владиславта неше конкурсатны көрдік. Әзірек кіні творческий ижади дегенде шундай бір сәхнеде сценический наглость деген нәрсе бола міне. Өзіне енді көңілі болмаса да ағын қар уақытта елмайған. Шушы наглостьінде әрсізлік шушы нәрсе бар аның өзінде. Һәм енді әлбәттә импровизацияда күшілі, чөнки бүтін мыңаршы болған конкурсатларны көріп, олардан ойлап, нахат ойлап табу, енді Рамиль молодец, скромный ғана, бик матур болды, меңа бик шады. Заманшасында қыстырып, TikTok-та болды мұнда. Шылықты қазірек үстінде қануардағын болды, бары қалақансы да керек. Ризықлар да болды, мандилар да болды. Кереккені де болды, керекмәгені де болды. Бигзур рахмет. Рагда әфәнді. Бұл разноформатный номер болып шықты. Мұнда сондай күн, видимо, что Айгүлге да Илназға ләкті енді бүгін. Вообще, нендей позалар болмадылар. Үйден ешікләгі әлі. В общем, бірнеше күнді энергетика мұннан үйге келейінді, точно. Бик шәп, очень смешно. Бигзур рахмет. Тимур әфәнді. Бигзур рахмет, Илшат. Рәхәтләніп күлдік. Менімше ең ижади вахтер болып шықты ол. Аны вахтерның бір қошанда білгенім, көргенім де жоқ еді. Әйе білем олар бик сәләтлілер. Ләкин мұнсы жырлы да, бей да, бизнес-вумен да, бизнесмен да. Менімше андай вахтер ол өзі бір ашыш, әр бір тулай тұрағышы. Біздің йылдызыбызға менімше бик ауыр болды, бик қаты тіләсә де Айгүлні көрерге білмейм. 2-3 күн алай күтәргә туры килер иде. Бәліш ең төпсір, менімше бәліш болырға тиеш идан білем. Икенче жылы бәліш ал өзім білем, Рамиль. Бигзур рахмет. Мындай вахтерлар болса, тулай тарақлар барда тәртіп болса. Енді хөрмәтле тамашачылар, біз дәвам итәбез һәм киләсе конкурсантны каршылыйк. Киләсе безнең конкурсантыбыз Калифорния якларыннан дип әйтте үзен. Каршылыйк Булат Маркс. Булат, hello. Менә монда раз гына бу якка инде Булат, син молодец, менә ярымфиналга барып җиттең. Монда инде хәзер чыгыш ясаячаксың. Әзермесең? Әзер. Әзерме? Кем белән чыгыш язарга теләгән бар син?
Білмеймін, миңа барыбер. Барыбер. Кімне берсәләр дә. Менә без бүген жюри әгъзаларына карап торабыз һәм дә фикер туа. Менә карап утыру ул җиңел дип уйлыйм. Шәбет карап утыру теге нәрсәсе бар инде, чыктың, ниндидер импровизация ясадың, тема бирелде, бер нинди авырлыгы юк. Ләкин чын барлыкта тикшерер өчен әйдәгез менә сезнең берәрегезне үзен сәхнәгә чакырыйк һәм дә инде менә Булатның напарник иттереп куйык. Менә мәсәлән, инде юмор белгече дип әйтик инде Ризат. Ризат Рамазанов, ярыймы сезне чакырырга? Рәхмәт итегез. Рәхмәт итегез. Инде безнең Ризат, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хәр тикшереп карыйбыз сезне дә, аннан соң үзегезгә дә үзегез оценка куерсыз дигәндәй. Ситуация мондыйрак, менә күз алдыгызга китерик. Күз алдыгызга китерик. Ризат, син килдең психолог янына. Психолог янына килдең, ләкин психолог бик ашыга. Бик ашыга. Менә нинди ситуация килеп чыгыр микән? Димәк, инде психолог янына, ашыккан психолог янына килгән пациент дип әйтик инде моның турында. Егетләр, уңышлар, киттек. Так, 30 минуттан соң кинога кирәк, кино. Исәнмесез, Булат Сакалович. Кирегә мөмкинме? Бау, күземә күренә дип торам. Карагыз, сез кем? Сезнең күзегез, мин Ризат. Миңа сезне офтальмолог җибәрде. Минем сорауым бар иде. Бирегә мөмкинме? Хәзер, нинди сорауыгыз? Минем кичке 9-дан соң бер күзем менә мондыйга әйләнә. Миңа нишләргә? Невротик, күчен Федотиктан Яковка, Яковтан Насякова. Все, сез здоровый, мин киттем. Ашыкмагыз, пожалуйста, ашыкмагыз. Менә миңа 30 яшь туды. Һәм инде 30-дан соң минем тешләрем кәкрәйде. Миңа хәзер нишләргә? Әйтегез, пожалуйста. Ашыкмагыз инде. Әйе, тыңлыйм. Сөйләгез, нәрсә булды? Минем 30 яшь туды. Һәм 30 яшьтан соң минем тешләрем кәкрәйде. Миңа хәзер нишләргә? Әйтегез, пожалуйста. Карагыз, сезнең шундый менә диагнозны ачтым. Сездә черепно-мозговая остеохондрит. Чмо диагнозы дигән. Чмо диагнозы? Аның белән армиядан калып буламы? Сезгә именно армияга барырга кирәк. Анда иң шундый урыннар. Ярар, бик зур рәхмәт. Тагын 3нче сорауым, сезнеке шикелле мыеклар, сакаллар булыр өчен миңа нишләргә, доктор? Отче наш, да светится имя твое, да свят. Югалыгыз инде. Югалыгыз. Ярар, мин киттем. Сезнең исемегез Шансон түгелме? Юк, Шамсон Мансурович. Җанымны суырасыз. Ярамый алай. Мин суыратырган түгел, гафу итегез. Бик зур рәхмәт, Шамсон Мансуровичка. Бик зур рәхмәт. Булат Маркс, анда Ризат Рамазанов. Ризат, бик зур рәхмәт инде сезгә менә шундый ситуация килеп чыкты. Инде жюри әгъзалары да катнашты. Инде без Ризатны озатык, инде табын артына дип әйтәсе килә. Урыныгыз артына. Әйе, Булат, сиңа уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Һәм дә инде менә шундый ситуация үзегез дә катнашып карадыгыз. Җиңелләрдән түгел, егетләр кызлар тырыша. Менә шундый ничегрәк сәхнәдә, ничегрәк анда дигән сорау белән башлыйк әле. Монда рәхәтрәк икән, дөрестән дә импровизация инде ул бик авыр жанр төсенә икән дә, ул бөтен кешегә дә бирелми. Ләкин чиктәйтик, тырыша алганча, булдыра алганча булыштык. Молодец, миңа үзем ошады. Әле бит ул кызыкта булырга тиеш. Әйе, кешене күрергә дә кирәк. Үзең шул вакытта бирәсе сорауыңны ул кызыкта булуын уйлап, башын эшләтергә кирәк. Бик зур рәхмәт, Рагда әфәнде. Бұл конкурсқа хәзрәттәге йөрәк тишеп китте. В один момент говорит, жюри, ой, бисмилlah әйттем дә. Фартануло. Ну, импровизация, конечно, нелегкий жанр, это сразу понятно, да, и очень хорошо справились. Тут и отыграть надо было и больного, и врача. Әле бит бер-берсен белмиләр. Да, тем более это как бы на ходу, да. Получил интересные эмоции, но больше эмоций получил, что меня когда пронесло. Тимур Федатович, сезгә сүз. Миңа бик ошады. Ризатка афәрин, минемчә бик мастерский, профессиональ рәвештә ике ролен бүген ул башкарды. Жюри буларак та,
пациент буларак та импровизацияда катнашкан, әлбәттә жюри булу рәхәтрәк, пациент булуга караганда. Шуңа күрә әфәрин, ошада икесе дә бик матур тамаша күрсәтте. Бик зур рәхмәт жюри әгъзаларына. Инде сәхнәдә авыррак, жюридә җиңелрәк дигән сүзгә киресен әйтәсе килә. Менә хәзер сезнең авыр моментыгыз килеп җитәчәк. Ни өчен дигәндә, бездә ярым финал һәм дә финалга менә кемдер бармый, кемдер төшеп калырга тиеш, һәм дә сезгә без бирәбез вакыт, вердикт бирер өчен һәм дә уйланышырга. Кем алдагы этапка күчми? Рәхмәт итегез. Инде киңәшешкәннән соң жюри әгъзалары үзләренең фикерләрен тупладылар һәм дә инде вердикт әйтергә әзердер дип уйлыйбыз без. Инде әйткәнебезчә, кызганча каршы 2 кеше төшеп калырга тиеш һәм финалга бары тик 4 кеше генә бара. Ә инде вердиктны әйтер өчен безнең жюри рәисе Тимур Җәүдәтовичка сүз тапшырыла. Бик зур рәхмәт. Дөресен әйткәндә, мин беренче тапкыр катнашам, менә шул мин юморист шоуында ошады һәм сәхнәдә кемдер беренче адымнарды шул юнәлештә ясый торган артистлар, кемдер инде тәҗрибәле, ләкин минемчә бик кызык, рәхәтләнеп без вакыт уздырдык бүген. Ләкин конкурс аның кагыйдәләре бар һәм 6 конкурсанттан 4 генә алга бара. Ләкин мин юморист шоуның тагын сезоннары булыр дип ышанып калабыз. Шуңа күрә икенче сезонга Айгөл һәм Булат әзерләнә торсыннар, ә калган 4 катнашучы финалга рәхмәт. Кызганча каршы төшеп калган Айгөл Гайнуллинага һәм Булат Маркска без уңышлар телибез, ә инде финалга узган егетләрне, кызларны без котлыйбыз. Дмитрий Баранов, Адиля Закирова, Владислав Шунский һәм дә Динар Саляхов. Уңышлар, кем юморист булыр микән, тиздән белербез. Ә инде безнең жюри әгъзаларына бик зур рәхмәтебезне әйтәбез килә. Шулай ук зур рәхмәтләребезне бу проект булмас иде, алар булмаса, ул да булса, Датнез Хәйрия фондына, Мунча ташы татар эстрада театрына, Флин Продакшн компаниясына, безнең сәхнәбезгә, ул да булса, театрны Булаки театрына. Ә инде мин Илшат Исхаков һәм мин юморист тапшыруы сезнең белән сау булаша, финалга кадәр кызу булачак. Сау булыгыз. Пока-пока!